Hürmetli Тамашачылар, хөрмәтле дуслар, менә бүгенге Сабан туйга, Шаян туй дигән бүгенге концертта, хөрмәтле тамашачылар, безнең бик күп кенә бүләкләребез бар. Бу бүләкләрне менә Рауил абый артында күренми дә, Рауил абый озын булгач, менә монда төрле йомшак шундый уенчыклар, монда төрле аудио кассеталар бик күп менә монда инде гомумән хәтта Сабан туйда менә Сабан мүре. Сабын да бар. Рауил абый, син ярата торган сабыннар да бар. Эшләп алырга кирәк. Хөрмәтле дуслар, Гөлҗиһан сабыннары. Хөрмәтле дуслар, сезне уеннарда актив катнашырга чакырабыз. Һәм инде әлбәттә бүгенге концерттан бүләкләр белән, призлар белән дә кайтсагыз иде. Алмаз Хәмзин. Әйе, хөрмәтле дуслар. Хөрмәтле туганнар, Сүз көрәштерүсез Сабан туйда һич тә мөмкин түгел. Мәзәкчеләр мәйдан уртасында, шуңа күрә инде без сүз көрәштерә башларга кирәк дип сөйлим. Мөхтәрәм тамашачылар, барыбызга да мәгълүм, Сабан туй инде ул туганнар белән, дуслар белән очрашу, шатлану, бер-береңә теләк теләү, бәхет теләү дигәннән бер вакытны мин Камил Кәримне күрдем. Урамда очраштык та, караны мен әйтәм, Камил достым, бәхетле булыр өчен адәм баласына күп нәрсә кирәк. Күп кирәкми ди. Менә мен әйтәм, шәхсән үзеңә, Камил, күп нәрсә кирәкме? Юк, минем үземә күп кирәкми, әмма ул синекеннән күбрәк булырга тиеш диде. Безнең Хәлим Җәләлов русча белми ул. Аны русча шамалы. Кибеткә кергәч теге кыйммәтле әйберләрне кызыга, алырга бик ярата, исемнәрен әйтә белми, җүннәп килеп баса да кибетче янына. Девушка, дайте мне, пожалуйста, вот это, как ее называть? Я ее... Нет. Ее... ананас дип әйтә менә. Менә русча белми ул җүннәп, Аллаһ. Әллә кем булып йөри безнең арада, татар театрында. Бәхет дигәннән, Камил достым, бәхетнең нигезендә ышаныч ята. Бер-береңә ышанырга кирәк. Ышаныч дигәннән бер анекдот исемә килеп төште. Имеш, ике кеше үлеп киткәннәр дә, теге дөньяда очрашканнар, мәйетләр, теге дөньяда инде. Сырыйлар икән, син ничек монда килеп эләктең, дигәч, берсе әйтә ди, мин салкында катып өшеп үлдем дип. Син ничек үлдең дигәч, икенчесе, мин шатлыктан, сөенечтән йөрәгем чыдый алмады, шартлап ярылып үлдем дип әйтә ди. Кит инде, шатлыктан йөрәк ярыламыни дигәч, теге сөйләп киткән. Булай икән шул, менә минем хатыным бик яшь иде, шибәр иде, без гөр-гөр килеп шундый матур яши идек. Бездән әлбәттә көнләшәләр иде. Хәтта усал теллеләр миңа шундый итеп җиткерәләр иде. Имеш, минем хатыным анда кем беләндер ширттереп йөри икән дип, мин моңа әлбәттә ышанмадым. Бу мөмкин түгел мәйтәм. Бер көнне эшләп ятканда йөгереп килделәр дә, бар тизрәк өеңә кайт, хатының анда синең сөяркәсе белән диделәр. Мин йөгереп өемә кайттым, тиз генә диваннардың караватасларын, шифонерларын ачып карадым, әмма хатынымның сөяркәсен тапмадым. Менә шул вакытта минем йөрәгем чыдамады, шатлыктан жарылып үлдем дип әйтә ди. Тегесе әйтте ди, дурак, син шул вакытта холодильнигыңны ачып караган булсаң. Синең шатлыктан йөрәгең жарылмаган булыр иде, мен катып үлмәгән булыр идем дип әйтте. Кара, Хәлим дурак дигәннән. Мин юк. Сөяркә дигәннән. Сөяркә дигәннән. Булар сөяркәләр буенча бик крупный специалистлар. Электrik алды менә Хәлим абыйның сөяркә дигәннән. Хөрмәтле тамашачылар, менә берәү, бер егет, бер ир үзенең сөяркәсе янына аткатланып бара икән. Шәһәрдә бу. 5-10-15 катлы йортлар бит инде. Атын балкон астына калдыра да, әйтеп менеп китә. Мин ди хәзер менәм балконга. Нигә, квартирага керәм, син балкон астында тор. Әгәр дә ир кайтып керсә, мин йомшакка гына синең өскә генә сикереп төшәрмен дә, без сыптыртырбыз ди. Менеп китә, тегендә мин сиңа әйтем, эш башлана. Раулава, эш башлана. И звонок. Звонок. Инде, шукында ирем кайтты ди. Теге киемнәрен ала да балконнан сикерә, монысы елмаеп, ире каршына ишекне ачып җибәрсә, тегендә ат тора. Кырайланда минем хуҗага әйтте, анда яңгыр ява башлады, мин подъездга кирип торам ди. Быел инде сез ат елы кайда торырга кирәген атыгызга әйтеп куйыгыз. Әле ат дигән нәрсә бит әле ул исем дигән дә сүз. Исемегезгә тапшырырлык булмасын, хөрмәтле дуслар. Алай түгел. Менә безнең Шамкай дустыбызның да бит әле бер халык теленә кергән мәзәге бар уемет. Шамкай үзе мәзәк булып кергән халык теленә. Аның мәзәкләре түгел. Менә шушы Сабан туй алдыннан кибетләргә барган. Анда безнең нидә кварталда арзан кибет бар. Шушыннан материал иннән да төргәк ята. Шамкай килеп кергән дә авылга бүләк булыр, бүлгәләп бирмен дип алгандыр инде. 50 метр материал
ölçəgiz mənə deyib aytadi. Satışçı süyünə 50 metrli materialını ölçəb qoya hazır. Şamqayətə əminə hazır şunu birer metr itib turaqlab birigiz deyib. Tege satışçığa nərsəylə, ana bit bəni bir yemək etmişli. Turaq birer metr itib Şamqayətə slушайте, mənə hazır siz bunun hər bir bizəgin qoyuşı bilə mənə kisib birigiz deyib. Satışçı siz nəsə duraq mələ deyib. Ey, min duraq, mənim spravkam da var deyib. Sizə bugün көңілсіз bulmaz, bizim bütünümüzün de spravkaları var. Cemaat ben bunday uzun anekdotlar söylep tura almayın. Siz Vasiliy Ivanoviç Çapayev bilen Petke turunda anekdotlarını işitkeniniz var mı etinde mi? Belekegine. Vasiliy Ivanoviç bilen Petke uçraşalar da Vasiliy Ivanoviç Petke kaydı. Karalı Petke, senin şeşpik şebiken kuyu nerse bilen juvasın ana dey. Ey Vasiliy Ivanoviç, ben kukay bilen juvam dey. Vasiliy Ivanoviç şeytan, no akrabat da ikensin sen Petke deydin de. Çapkat. Yatsız. Sonra tavuk kukayın aytabi. Yatsız. Uzun yatsızsın. Mına men cemaat uyalşan kişiydi, uyalşan. Uyatsız kişiga jingil angarga, Raulga jingil anga. Mına men uyalşan kişi, ondilarni, monday birler söyley almayım men. No, mına bir vaqt Raul şundan narsa söyley. 5-6 maymul şulay kişi kildirip berdik, mana yaz kuni mali. Maymul degani biz mına qarşıqildığızda endi, mına Rashid Sabirov, ne? Raul Sharafov, Almaz Halim, anları. Mına bir ошибка природы var mına mında. Orangutan. Kamil Karimov ошибка природы. Yazıp kına otururga, avul bizning araga yürüyüp etindi. Ne yarar, anda tügeliş. Avtobuska kirdik de Raul Sharafov sili. Umaysız indi, конечно, yarar. Ne yarar, sili. Neydi, iş katında görüşkenlerde de. İş katını görüşkenlerde bir sayt eken, bu yıl urajay şulhallı pomidor, urajay şulhallı pomidor, urajayında. Mına nihallı pomidorlar, mına nihallı pomidorlar. Taşı bitirirlik tügül deyip aytadı. İkinci sayt aytadı, bu yıl bizde minde kıyar şulhallı, uğunda kıyar, mına nihallı kıyarlar, mına nihallı kıyarlar deyip aytadı. Üçüncüsü de kulakka kuatıran eken de, şuna korap tırgan da aytadı. Nişiksiz sizge yine şunday jigitler ıçırap tıra deyip aytadı. Mına şundayını silap biri yatsız. Mına alarını silap. Nişik biz yaktık kileşekke barıp jiter biz yemeğe. Ay. Eli tağın birini söyleyeyim. Ne? Eli gerek diyanlar tağın. Kalkos presidentilleri bir tanda, iki klas bilen de kalkos presidentili bulganlar. Eli gayme. Şundan aldığını sıyır savutçu mükerremege kelgen de presidentili. Korali mükerremedi, mına di, neden rayondan di korrespondent jurnalist gelirge tiyiş, sen interview verirge tiyiş aldığını sıyır savutçu bulgastan. Mükerremedi, oy Allah Sabircan min bit andi interviewler birgen yok nersesi onun içik birelerini falan fesmeten deyip aytadı. Şundan Sabircan aytadı, sen mükerreme minanı üzümde bilmeyim nerse eken şulayda çistar ağışlarına put çırttım. Kiyimlerini deyip aytadı, mına şularını söyleyip biri yatsız. Onu söylemedim minanga. Suğaşaga, suğaş. Hürmetli dostlar, mene hürmetli tamaşaçılar, mene men bu Raul Sharafov bilen Rashid Shamkaga qarap turam da, onlar elegelikten estrada konsertlarında gel bir-birsin şulay mısqıllap, dostlarça bir-birsinden külüp yürüyorlar. Anları arttırıp da jibereler, arttıra turan adetleri de var. Dostlar, men o halli alarga bir-birsin mısqıllarga kengeş etmez idim. Şulay da Raul abi turunda mene eli Sabantuyga qayttım yukarı Ulu Sultan degen avulga, balap isesine şunda Raul abi gafu itigiz bir narsa işitip qayttım. Bugün tamaşaçıga aytayım әле. Mene Raul abi siz 4 yaşında jılısız iken. Men eni bilen bara munçaga, eni bilen bara munçaga dep jılısız iken. Şunda atağız aytgan, yok. Bugün menim bilen barasan munçaga dep Raul abini atası jiltiretip munçaga alıp ketken. İdende elle sabı bulgan, elle ne sabı bulgan. Şunda Raul abi basıp tayılıp jığılam degендегine atasına tutunup kalgan. Atası aytdı dey, mına anan bilen bargan bolsan başını jaradırın bet dep aytdı dey. Ay ya, nersege tutunur oyun deydi. Yatsız. Yok, jitip durur cemaat, koyadır. Raul abi siz yaştan öpek kızık kişi bulgan eken. Sizden için men anlaysız mında cemaat. Belki ben jığılgan bulganmındır, şuna biraz ne direktir. Jariyeli Halim abi aralarında turabız ikev. Jitip durur bu, elle kaya kite başladı. Boldu, jetti. Bütünümüz jığıla başladı şu öte. Yarar, hürmetli dostlar, Sabantoy jırsız bulmaya etkenimizce. Şulay ettirip, sus küreştirişçiler, tamam deyip ettik, eğer de indi biz uşağan bulsak, bilgili bizning tamaşaçı bilgili bizning, beyali bizning, çıkışımızın şulay etip, onların alkışları aslında biz jırşını ilan edemiz, hürmetli dostlar.